İsәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне Gong TV спорт һәм музыка каналы сәламлый. Һәм сезнең каршыгызда йолдызлы алачык тапшыруы һәм аның алып баручысы гадәттәгечә Артем Пискунов. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә тагын бер уникаль кунак. Уникаль дiyum, аның уникальлеге нәрсәдә? Ул үзе җырчы, үзе баянда, гармунда уйный, үзе җыр яза, үзе бии. Бу универсальный кеше. Бездә бүген кунакта Айзат Шәйхелмәрданов. Исәнмесез, Айзат әфәнде? Сау. Ничә хәлләрегез? Аллаһка шөкер. Әйбәт кенә килеп җиттегез. Аллаһка шөкер. Күренеп тора сәхнә кешесе, костюмнар, кара костюмнардан, күлмәкләрдән җылмаеп тора, күренеп тора. Айзат абый, шундук сорауларга кирип китәбез инде. Сез үзегез актаныш ягыннан, минем белгәнчә, бала чактан ук менә күреп торасыз, тамашачыларыбыз менә гармун, баян, баянов дигән мысы менә Тульская. Шушы бала чактан ук шушы инструментлар сезгә уенчык булдымы? Әллә сез укыдыгызмы буларга? Артем, дөресен әйткәндә, бала чакта инде ул мин музыкант буламдыр дип һич башка да китермәдем. Но шулай да кызыклы мизгилләр, берничә генә мизгилләрне искә төшерәсем килә һәм тамашачыларга, кадерле тамашачыларга, албашлар сезнең алда. Мин нинди китап тотаммы, нинди чемодан эләгәме, нәрсә эләгә, шакмаклы булсын, главное, әзенә тартылсын. Менә шуны китапларны алып, менә шундый диваннар башына утырып, гармония уйдырам инде нишләптер. Но тора бара мин әкренләп рәсем ясый башладым. Бик рәссам булырмын дип хыялландым. Ну, бар яктан да бәлки Ходай Тәгалә биргәндер. Творческий личность әкрен генә адым атлаганмын мин үземчә. Минем рәсемнәр ул чорда район күләмендә авылларыбызның төбәкләрне үтеп, Казан шәһәрләренә җибәрелде. Ну, нишләптер кире әйләнеп кайтмады әлбәттә. Ул урыны беренче булды микән, өченче микән? Кайбер миллионерларның залларында әлеп торадыр әле ул картиналар. Менә шулай. Бәлки бер аукционда күрсәгез үзегезнең картина неизвестного художника продается $1 миллион дип күрсәгез, Но тагын бер генә менә искә төшереп, искә алмыйча булмый. Бүген көндә Киров мәктәбендә, үзебезнең Актаныш районы Киров мәктәбендә Илсия исемле Илсия ханым Загитова ул эшләп ята. Музыка мәктәбендә, музыкадан укыта инде. Ул безне беренче тапкыр менә төбәкара конкурска алып барды. Мизәле шәһәрендә булды. Зур шара конкурс, без монда гран-при беренче урынны алдык ансамбль белән, егетләр ансамбле белән. Менә шул вакыт миңа эс салды инде. Әйтәм, сәхнә минеке икән. Шады, сез сәхнәнең тәмен тойдыгыз шул вакытта. Менә шул вакытта минем күңелгә ниндидер йөрәк кылларына, күңел кылларына шиткән инде Ходай Тәгалә. Сезгә ул вакытта ничә яшь инде? Бу якынча 5-6 класслар тирәсе, якынча. Димәк, 12 тирәсе инде. Шул тирәләр якынча әйтәм. Но менә шуның белән җүпләп куясым килә 8-9 класслар тирәсендә. Миңа нишләптер менә гомер буена, тормыш буена шулай бара. Иң беренче төшкә керә бөтен нәрсә. Ходай Тәгаләнең биргән берәр инде дар бар микән инде. Элек бит иртәнге сәгатьтән радиодан гимн уйный. Гимн бара матур гына, мин төштәме, өндәме дип чынлап йоклаганмын. Рамил Курамшин уйнап җибәрде гармунда, баянда. Аның йөгеректә шул йөгерек кенә кием чынлап мин уйный микән. Шуннан соң 8-9 класслар тирәсендә минем кулга баян килеп эләкте. Бу булды мәктәптә, спорт залда ниндидер бәйрәм булгандыр дип күрәсең. Шушы спорт залга кергәч, шушы гармунны алып, мин буквально бер атна эчендә 1-2 эшкә өйрәндем. Бер атна эчендә баянда. Менә шул сәгате суккандырны күрәсең. Бер нинди белемсез. Авыл җирендә безнең уникальный слух булган инде, димәк, кичкенәдән үк сез ишеткәнсез инде. Күрәсең, нидер булганда. Димәк, бала чак 12 яшь булгач, димәк, бала чактан ук сез артист булам дип хыялланган кеше. Шулайдыр күрәсең. Үзегез Актаныш ягыннан булсагыз да, менә сезгә танылу, инде зур сәхнәләргә чыгыш ясау дип әйтергә була, Балташ районында насип булган. Актаныштан Балташка нинди юллар китерде? Менә шуны сөйләп китегез әле безгә. Бик озын юллар булды. Юк, Актаныштан Балташка булды, хайран барга кирәк. Берсе бер границада, берсе Башкортстан границасы, берсе Мары якларында. Ну, читләтеп үтеп сөйләшергә яратам инде әлбәттә, но кыскача булырга тырышам. Армия сафларында әйтеп үткәнемчә, мин дә горурланам шул статусым белән дип әйтәсем килә. Мин сугыш ветераны, нинди сугыш, кайсы сугыш икәнен дә әйтеп торырга кирәк түгел. Исән сау кайтуыма рәхмәтле Ходай Тәгаләгә дә, туганнарыма, әти-әниемә. Шуннан соң армиядан кайткач Актанышта
Ağdel Jirbi ансамблінде büyücü болып эшләдем. Беләбез ул ансамбльне, бик танылган ансамбль. Бүгенге көндә дәүләт Jirbi ансамбльне статусында ул. Менә без дә анда күпмедер өлеш керткәнбез дип Siz анда биедегезме әле? Мин биюче идем, солист идем, үземчә сольный чыгышларда бирделәр миңа ансамбль, анда 8-әр, 9-ар, 10-шар, 11-шар бию менә бийтәләр. Инсан һәм искә алмыйчы мөмкин түгел, шушы урында бик зур рәхмәтлемен. Чөнки менә именно Актаныштан шушы шәхесләр, мәдәният хезмәткәрләре алар үзләре чын йолдызлар дип әйтәсең килә. Менә Робсон Абый insan büyütüşü familiyalarını unutkан bulsam bir Afuyta kursunlarında İnsan Husayinov büyütüşü bizim büyüttüğün büyük kişiliğine İnsaf Habibullin bayançılar Mirza Nur Farukşu'nun Gazinur Farukşu'nun abisi Alaşın ataklı bayançılar jırçılar büyütüşler bütün ülkede buldıralar idi. Albin Apa bu günde hatli medeniyet ülkesinde işte jitekli medeniyetine Aktanış'ın bütün jırbi ansambülleri Ülfet abi, Tahir abiler. Şular bilen siz hizmetleşlik gittiniz inşallah. Onlar bana bütün mene yöneliş bergenlerde dip sanıyorum. Şundan mene andaşladınız. Niçin Baltaş'a girdiniz? Baltaş'a indi bu mizgilde etazım bile mehabet getirgendir. Mehabet kendisine bir şey etmeyiciler şöyle. Baltaş'ta iken minin mehabet. 2000 yıldan kayıtıp Baltaş rayonuna iki урында хезмәт итәргә һәм көн күрергә туры килде. Ул беренче Түнтәр авылына кайттык без. Түнтәр авылында 6-7 ел яшәп, анда инде фольклорлар, биюләр барсын эшләп инде, дискотекалар ясап, төзекләндереп, иң мөһиме мәдәният йортын төзекләндереп, шулай итеп бик матур гына күркәм генә эшләдек. Соңыннан 2007 елда мин инде Балташ районының Балташ мәдәният йортына директор итеп эшкә алдылар инде. Рәхмәтлемен Балташта ул чорда Марат Хаич Зарипов эшләде инде. Аның бик зур өлеше керде китердүгә, хезмәткә алынуга. Линара Гиниятовна ул чорда, Рафис Садыков мәдәният бүлеге мөдире булды ул чорда. Авылдан yoqып алды диярлек шулай. Күргәннәр дә инде сезнең тегендә бу биткән клубны, безнең район клубында ясап бирмәс микән дип шакырганнар. Бергә эшлисең инде ул чорда. Анысын мәрхүм инде хәзер көндә Әнес абый Сабиров үзенең җырларын иҗат итеп миңа калдырды. Ул бергә тальяннарда, гармоннарда, курайларда, баян нуңнарда. Сез курайда да уйныйсызмы әле? Курайда да уйныйм. Астагфирулла тәүбә. Малай, менә бит кемнәр үрнәк кешеләр, үрнәксез шуларны үрнәк. Алар бит бүлдереп гафу, алар бит барсы да шул бер кнопка, бер инде масы менә кнопка тегесенә өрергә кирәк. Менә мәхәббәт китерде дидегез Балташка. Димәк тормыш иптәшегез Балташ ягыннан. Нәкъ шушы менә Балташ районы Түнтәр авылыннан. Ничек таныштыгыз алар белән? Казанда таныштыгызмы? Казанда мәдәният һәм сәнгать университетында укыдык без. Мин инде армиядан соң булгач. Армиядан соң укырга кирдегез шунда. Яшим барса да мин килеп кирдем. Теге үземне армиядан кайткан җегет накачанный үземчә инде. Хатыным Ләйсәрә Илдусовна Муллагаева ул чорда чыкты да хор классыннан. Мин дә костюм шалварлардан яратайым ул чорда инде галстуклар тагып килеп чыктым иштән. Айзат астан үскә карап чыкты да бар бер җүннәрәк эшкә керәләр. Бер җүннәрәк эшкә бармыйсыңмы соң? Шулай итеп, һаман да шулай юмор хисле хатыным җүннәрәк эшкә. Менә шулай танышып киттек и мин аңа әйттем инде ятимә кыз хатыным инде 5 яшьтән 13 яшьтән 5 яшьтән әтисе мәрхүм була, 13 яшьтән әнисе. Мин кичкенәдән үк менә шундый кыерсытылганнарны, авыр тормышларны, көчсез, хәлсезләре яклап, менә шундый ниндидер защитник итеп һәр вакытта сез ветеран кеше шуңа күрә ансында Худай Тәгалә шулай итеп җибәргән. Менә шундый хис белән яшәдем, шулай яшим дә мин һаманда. Мин вот танышып шул чорда хатыным белән Ләйсәрә белән әйтәм, мин сине именно туган авылыңа алып кайтып, шуннан яши башлыйбыз әйтәм. Әйдә, нуля башлыйбыз әйтәм. Мәхәббәт уятам үземне авылга. Шул сүз яңгыргач, җүнне тапмыйсыңмы дигән сүз җөмләдән соң сезнең арада мәхәббәт ялкыннары кабынган. Ярар, менә кайтып киттегез шулга. Менә сорамакчы идем, культура институтында, университетындадыр ул вакытта университет микән, хәзер университет булган инде ул. Башта без кергәндә академия. Кулек. Кулек. Нинди факультетта укыдыгыз сез анда?
Benim turmuş yolum pek bagatı oku meselesinde. Çünkü mektepni bitirgen şurada men Alabuğa biyu Alabuğa Ağartı училищесinin biyu fakültesine kiritip taptılar beni. Şu janda da buldunuz mu? Но мен опять-таки үйленіп қойтам, түгерәкләп завершать итәргә уйлыйм. Баянга, гомер буе баянга хыялланып әйме, син әйбәт бийсең икән җегет, кирәле дип, шунда да биюгә кертеп куйдылар. Бу чорда минем шәхси мәсьәләләр, операция булып, шуның белән мин театрларда эшләп, временно инде шул армияга китеп, шулай тәмамланды ул чорлар. Армиядан кайткач, менә бу очракта инде син әйбәт җырлыйсың икән дип, хорда кешеләр, егетләр бас баритоннар юк, ул вакытта баритон, басовый партия. Ул вакытта баритон, хәзер баритон түгелмәле. Юк, ул чорда юк иде андай тавышлар инде. Булмаганда күрәсең, әзрәк Марат Яхиевич бик хөрмәтем зур ул шәхескә. Хорга керәсең, булды, бетте. Хорга кирдем, шулай иттем. Ярар, мәсәлән, түгәрәкләп куйдык, үзегез әйтмешли. Хәзер сез Казан филармониясында эшлисез. Казанда. Менә димәк, Балтачта битен директор булгансыз. Инде шунда гына да калырга мөмкин булгандыр, ләкин сезнең индидер көчләр Казанга алып килгән. Аммасы ничек булды, ничек килдегез Казанга? Зур танылу эзләп килдегезме? Монда юллар күбрәк дип килгәнсездер инде. Менә дөресен әйткәндә, Артем, авыл җирендә, мен үземнең тормышымда һәрбер баскычны әкренләп үтеп барам дип саныйм инде. Хәзерге заманда бит яшьләр дә менә антолып максат куялар да тиз барырга, бүтән баскычны тиз үтәргә кирәктер дип саныйлар инде. Максат кую буларак әйбәт ул. Авыл җирендә эшләдем, район җирендә дә, но һич уйламаган идем, әлбәттә максатым да юк иде. Язмыш шулай китереп чыгаргандыр инде, әлбәттә. Но шушы мизгелдә менә ул шеметү дип кабул итәләрме, кагылу дип кабул итәләрме, мин берәүндә хурлыйсым да, берәүндә арышасым да, ачулансым да килми. Мин язмышка рәхмәтле беренчедән, ул түнтәргә алып кайтуына, Балтач җирлегендә эшләгәнгә, менә шушы мизгелдә хөрмәтле тамашачылар дөрес кабул итсеннәр. Язмыш шушы сәгатендә сукканды сиңа энекәш Казанга китергә, хатының нәзрәк арып киткәндер, әзрәк шәһәр күрсен дип, балаларың үсеп җитте, укырга керсендер дип. Но шушы мизгелләрдә әйтәсем килә, бик зур шәхес, бәлки шәхес дип үзен санаган кешедер. Мин исемләп сөйләшәс килми, әлбәттә, бер абзыйбыз миңа шундый матур сүз әйтте. Энем, синнән күпме җитәкче ясарга тырыштык без. Но шул баянны күтәреп тугансың, шул баянны күтәреп үләрсең инде дип. Шулай дип әйттем. Менә үзе генә ишетсен дә, үзе генә кабул итсен. Но минем һич уйламасыннар, кадерле тамашачылар, берәүгә дә үпкәм юк, чыннан барсына да рәхмәтле. Ну, 2000 елда кайтканнан бирле нәкъ шушы кеше авызыннан мин ишеттем, әлбәттә. Кая безнең килен дип авылларга килеп эзләп әйме, шуыннарыннан. Төрле вакыт була, бит анда дискотекасын үткәрә кирәк, мероприятиясын үткәрә кирәк, шаура кирәк. Ул директор мен или художественный руководитель, сәнгать җитәкчесе дип кабинеттан утырып булмый. Йөргә кирәк, мәктәбенә керә кирәк, авыл советына керә кирәк, директорын күрә кирәк. Вот шулай әкренләп без сәгать суккан, бүгенге көндә квартирабыз бар, Аллага шөкер, Казан уртасында, Казан пропискасы белән име, кызым укый, Аллага шөкер, профессиональный колледжда, улым янында гына, якын гына 90, неважно ничәнче гимназиядә. 90 неважно ничәнче шундый санлар җәмәгать бердә башы. 90 неважно. Укып ята 5нче класста, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Барсы да тормышыгыз түгәрәк икән. Түгәрәк, Аллага шөкер. Азат әфәнде, тормышыгызга күз салдык. Әйдәгә без бер чыгышыгызга да күз салып алыйк әле тамашачыларыбыз белән. Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага Üçün günə yaşayım Şuşu yaptı dünyada Yürekkəyim yana Işarmasan yüreğimle kil şekil tutup para Yürekkəyim yana Işarmasan yüreğimle kil şekil tutup para
Azat efendi, siz Revuşlar Yumur Tiyatrı yigitleri Fidel Zaripov, Rafil Celaliyevlar bilen köptenden işleysiz. İcatınız alar mühim rol oynadı mı icatınızda? Nişik tanıştınız siz alar bilen? Baltaş'tadır indi elbette. Elbette. Erçim, aytganimcha Baltaş rayonunda indi ko'p yigitlar qizlar bilan tanıştırdı elbette, ko'p shaxslar bilan, ko'p yetakchilar bilan, ko'p xalq bilan aralashdik, ko'p motor kishilar bilan. Mana bu o'rinda aytasim keladi, mana olma ağaçından olmanı üzüp aşağınca, onun indi tomirini jiberga kerak, o'tirtirga kerak, o'stirga kerak, ko'sasin nag'iytirga kerak, shulay bit. Shunga şekilde men Baltaş rayonida kimnidir tutup o'qituvchilar shekilli, ma'arif ülkesinde shekilli o'tirtib uyretmedim deb sanayım indi. O'qituvchilar shekilli mana shuni öğrenesin deb o'qitdim, o'qituvchi olarak sanamayım o'zimni. No, mana Baltaş'tan kuchinib ketgan chog'da Ramil Rashtish Lutfulin, hozirgi glava bizning Baltaş rayonining indi, ol bek aqlli bir so'z aytdi. Ayzat, mana sen konsertlarda chiqish jasaysan, turli choralarda, zo'r choralarda, tug'ilish maymi, saban to'ymi, ular bit yoshlar naq oiladagi so'y bola shekilli, sening ijroingni eshitib, o'ynag'ingni eshitib, mana shunday tarbiyalanadi. Şulay bit, o nindi ülkəyə qağılsam da şulay ekan, qarasa işin kişi cəmiyyətdə birsin-birsi tərbiyəli. Mənə bu şərtdə şulay, min tatar monlarına, tatar jırlara, türlü konkurslarga alıb barğanda biz Necip Salixoviç Aminov büyük şəxs, jırçı, kompozitor, bu gündə pensiyada bolsa da ayak tərəf motor itib işləb yataq xidmət qoyub. Necip abi bilan o öyrətəydi jırlarga, min akkompanyator, konsertmeyster olaraq Rafil Celaliyevqa, Elfiye Fazrahmanova bu gündə Tatar Dövlət Jırbi Ansamblində solistlar, Radik Shakirovqa oynadım men, Xayranına birgə konsertlar, çıxışlar yasadıq. Moskva, Ivanov şəhərlərində, Ulyanovski türlü tübəklərdə bolduq indi. Dilara Vakidova mana bu gündə Oşa Külliyatının muzika fakültetində ol bilgiç vokalistlar tərbiyəli. Mana şöyle türüb Hayran kimlerini iske almıyor. Köpkene jırçılarga oynagansız, köpkene jırçılar sizde big yarata eken. Mene Fidel Zaripov'da siz bulmuy dip eyte, mene konsertda ajatsız bulmuy dip eytken qaysı artistlar sizge big reaktör şey, qaysylardan oynara, nindi tesiri kaldıralar artistlar. Mene mısına oynağı rahat, mısına ezrek bulama şunday hal. Mene Artyom, dürüst aytkanda, sizin so'rovingizda başında jiplab qo'ya olmadim. Revuşlar Yumur Tiyatrının yigitlar bilan bu kunda bir 2-3 konsertlarda, zo'r choralarda qatnashdik. Endi biz filarmoniyada bilan chiqishimiz bo'ldi. 2 taqir o'zgan yo'lda tushirdilar ular. Hammasine de rahmatlimen. No, bigrekte ular bilan tanıştığı üçün Aydar Galiaskarov, yaqin dostum, indi biz bunday korporativlarda, to'ylar, meclislerde, yubileylar, bebe yaşları, şunday choralardan tanışıp birge men direktor bo'lib ishlagan chog'da u meni qulosimda da ishladi. Men uni в счет kiritmayim. Просто kishi olarak bek yaqin do'st, tarbiyali yigit. Ham ikkinchisi tag'in Fidel Zaripov. Uni bizning Baltaş rayoniga qaytgandan beri bek podдержать. Har bir konsertlar, choralarda onun bilan shinab direkt bo'lib. Көмек aytkanda Rafil Celaliyevning konsertida qatnashdim men, Allohga shukr. Onun bilan da turli choralarda, bunday konkurs choralarda da o'ynab, aralashib birga yashadik, ishladik. Zo'r artistlarning har birisine birer topqir bo'lsa da, ili kichkinagina meroperatsiya chorada bo'lsa da o'ynab chiqqan bo'ldi. Men har birisini mana yaqin yanaşa basıp, yarışıp oynaw degan söz tugul. Hatto bu yondagina bo'lsa da basıp, o'zini fikrlarini aytgan shaxslar ko'p bo'ldi. Masalan, İlham abi Shakirov ham Rashid Mustafin Tunterda ishlagan yerda, ikkinchi 2 yilmi, 3 yilmi yashagandan so'ng kelib tushdilar. Vallahi İlham abi Shakirov jırlab jibergan repetitsiyasi. Terezeler zıngıldab turadi, shoq qotdim. Mena hikmat bu. Mana bu o'rin. Gülzada pa Safiyulinaga oynadım men, целый без репетиций kirib, Qarado'g'an madaniyat yurtida bo'ldi Baltaş rayonida o'shirda. No, mana ko'p shaxslar bilan, ko'p artistlar bilan menim Baltaşda yashagan, ishlagan 16 yil ishlagan davrda shurda aralashdim, ishlarga to'g'ri. Yetakchida bo'lgach endi ingilizcha sizga keldilar endi shunga ko'ra.
Tag'in bir bek zo'r ustalig'ingiz bor. Ul da bo'lsa jir yozuv. Endi o'zingiz jirlag'achda bugun bayon bilan da kelgach, sizni bir jirlatmish jibara olmaymiz. Shunga ko'ra aydagiz hali bir o'zingizning biror jiringizni boshqarib ketdingiz hali bizga. Biz bek da shod bo'laylik. Albatta bizning tomoshachilarimiz da bek shod bo'laydi. Artyom, mana shu o'rinlarni bildirib, Шушы тапшыруга чакыруга менә бик зур рәхмәт әйтәм килә. Бу бик большая честь индеме. Но мин үземә зур артистка, ниндер эстрада йолдызларны тиңләмим дә, анда омтылмыйм да дигәндәй, халык бит ул үзе әдип, үзе зур дигәндәй, алар каралар. Но 2-3 көн дәврендә bir 4-5 көн җыр язганмындыр әймәк. Шуның берсен ятлап бетерә алмадым. Безнең эстрада көләләр инде. Фидел Зарипов белән менә Фидел дустым белән син кайчан ятлыйсың дип. Но бу чиракта мин инде күп җырлар белән 50-ләп 60-лап җырлый алам. Но менә монысын инде әзрәк караштыргалар. Ярар. Кичәгенә генә иҗат иткән җыр. Biz şunun için sizge pipitr әзерләп куйдык. Hayır ул безнең пипитрыбыз. Ул монда. Бирегез безгә пипитрны. Әпсен түлсен пипитр барлыкка килсен. Менә ул Азат абый, менә рәхимит. Баяның шунда якынрак килеп куйсаң да була. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең алда Азат әфәнде, мин рәхәтләнеп утырыйм әле. Җыр тыңларга. Мин үзем дә җырлап язгач, мин бигрәк тә. Каршыгызда Азат Шәйхелмарданов, нинди җыр белән? Җырның исеме Мин бит гади халыктан дип исемләнгән. Аны минем дядя була, минем абыем, Балтач Актаныш районы, Киров авылында бүгенге көндә яшәп ята, иҗат итә, бик күп җырлар авторы инде, Яхфар Шәйхелмәрдәнов. Әки үземнеке шушы 2-3 көндә язылган, свежий. Ир яңа табалан төшкән ки. Киттек. Güneşten silkilgelim kayışa, tuyup bulmay büyük şadlıktan. Yakşılarından akile küresin, bir kim duymay matur durmuştan. Sen ahvalin sırın peşini, Şepsin her bir sözümün Hali tügül keşi yazmıştan Sıyırıştan sikirgelim kayışa Tuyup bulmay bir şadlıktan Yakşılarından akile küresi Berkim kuymayım atır durmuştan Şeyimin min barın fişkelede Durmuşundan harikalıktan Sıyırıştan sikirgelim bayışak Tuyup bulmay büyük şadlıktan Yakşılarından akile küresi Bir gün kuymayım atır durmuştan Yakşılarından akile küresi Bir gün kuymayım atır durmuştan Bir gün kuymayım atır durmuştan Azat Şəxilmardanov, qaynar alqışlar cəmiyyət. Big şəb jır bulğan bu Azat abi. Big şəb iskitməli jır bulğan şən məqnəsində tatarşa, tatar mыңlı, həm məğməli, ən kereklisi məğməli jır bulğan. Mənə şunduq sırau, küpdən aşıldımı bu talant? Artyom dostum, min Балтач районына кайткан елларда күңелемә килә башлаган шундый уй хисләр. Юлларда, теге юлда. Әйе. Мин әйтәм, күңелдә, йөрәктә нәрсәдер бар бугай минем дип.
Һәм Балташ Дүнтәр авылында эшләгәндә беренче 2 чырны яздым инде. Анда Кыңгыраулы мәктәп еллары. 2 чырны яздым шул чорда яза башладым. Бу ничәнче еллар инде бу? 2000-дән 2003 тирәсенә хәтле. Инде Балташка багышланган. Алар минем бүгенге көнгә хәтле телефонымда ята, иске телефонда, Nokia телефоннарында шул ничек яздырганмы, шул кеш ята, менә мин аларны әзрәк күтәрә башладым. Но менә бу язган соңгы бер атна эчендә язган җырлар алар инде свежий әле. Бардыр бер 10-15 җыр бар. Азизлар, сорыйм инде, сатасызмы бу җырларны? Нинди арчым, нинди сату турында әле. Менә безгә хәзер язмыш шулай юллар бүләк иткәч инде, Казан шәһәренеме, республикабызны бүләк иткәч, шушында безгә әзрәк Ходай Тәгалә шөгыльлән, үзеңнең талантың өстендә әзрәк эшлә дигәндер. Менә шуңа күрә мин аларны әкренләп язып, алар өстендә эшләп, халыкка чыгарасым килә, үземне дә әзрәк күрсәтәсем килә инде. Булай теге бүтән артистлардан башкартырга дип әйтимсең инде. Андый фикерләрем тоже бар. Чөнки менә бүгенге көндә автор башкаручылар дип, әйме, бик сирәк чынлап не мне судить, конечно, мин бит ул өлкәдә специалист, но безнең татар эстрадасында булсын иде менә шундый критиклар, әйме. Мин үземнең генә фикерем бу. Шулай, дөрес фикер бер караганда. Критиклар булсын. Чөнки мин булдырам, менә мин бүгенге көндә үземне мин гармунчы микән әйтәм, мин җырчы микән, мин биюче микән, бөтен яктан да уйлыйм инде. До сих пор 40 яшькә җитеп, әле кайсы өлкә чынлап миңа Худайдан бирелгән икән аңлап теләм. Шуның шикелле халык арасында бит ул бөтенесе дә талпына. Бүгенге көндә 600ләп, 700ләп, анда 800ләп җырчы булса, кемнәр безнең Хәмдүнә апалар әйткәндәй, барсы да булсын сүздә халык өчен сайланырга ирек булашлы бит инде. Рәхәтләнеп тыңлый, күпме күбрәк мөмкинлекләр зуррак тыңларга, ан фикере, белеме, рухи халәте бар яктында кеше ачыла, зурая гына шулай бит. Fikrim şu olan ne? Әйбәт пауза булды бу. Әйбәт пауза. Фәрештә ишеп китте яңана Gong TV студиясы өстеннән. Шулай дип әйтергә кирәк бу очракта. Булгалый торган хәл. Азат абый, менә сез үзегез баянчы, биюче, җырчы, автор башкаручы. Буйсын дигәндә, име Былай гына әйткәндә, менә любой нинди генә театрда да баш рольләр башкаручы, геройларны башкаручы буйсыныгыз, кыяфәтегез бар. Иң мөһиме, артист булу өчен нәрсә кирәк менә сезнеңчә? Нәрсә кирәк? Менә Артем, дустым, әйтеп үткәнемчә, әле без мин үземне һаман да артисттер дип, зур артисттер дип санамыйм. Беренчедән, сез санамасагыз без саныйбыз. Рәхмәт, бик. Инде менә бүгенге көнгә хәтле мин шулай егетләр белән дә, дуслар да әйтәм дә, Азат, син бөтен яктан да мөмкинлегең бар. Нишләп җырлый белгәнендә, белмәгәнендә җырлый бит, чыга, эстрадага чыга, җырлар сатып ала дип. Беренчедән мин әрсезлегем юк. Әрсезлек ул кирәк. Только вперед. Бүгенге заманда бигрәк тә. Менә минем 100%-тан 80% минем тормозым, ул рычагым шул әрсезлек. Әрсезлек, кыюсызлыгы бар. Менә әрсезлек, слишком воспитанный, безнең 80-90 еллар тәрбия шундый булды. Әниләр безгә кеше иберне тимәскә, кешене рәнҗетмәскә, русча әйткәндә подвайдер мөмкин. Менә минем бөтен гомер тормышымда ул инде кешене рәнҗетмәскә иң мөһиме, Алла карап матур гына эшләргә. Ну, артист буларак артистларга менә шул үз өстендә эшләргә кирәк. Эстраданы бар әзрәк изучать итәргә кирәк дип саныйм инде. Чөнки однообразие китте, менә баянчыларда да однообразие мәсәлән бар, җырчыларда да бер төрлелек. Рус эстрадасын, чит ил эстрадаларын тыңлап үзебезнең яңартырга нидер. Менә сез әйтегез, кеше рәнҗетмисез, шулай да бит әле үзең рәнҗетмәү белән генә кеше сине рәнҗетмичә тормый, шулай бит. Менә үз юлыгызда, менә шушы мәдәният юлда дип әйтергә кирәк. Нинди каршылыклар булды? Нинди каршылыклар аша үтәргә туры килде? Менә бу урында бәлки мин тәмләп, уйлап сөйләшсәң, әмма тапшыру җитмәс иде, шулай. Мин күбрәк абстрактный итеп, түгәрәк дип әйтергә тырыштым барсында. Чынлап, менә минем
гаепли торган гадәтем юк. Мин барсына онытып барырга тырышам. Шуңа күрә менә хәзер син Артем сорау биргәч тә мин инде начар якларын бөтенләй бәлки шуңа Ходай Тәгалә туктатып, менә монда син Балташта эшләдең. Хәзер кит әле Казанга дип шулай иттереп йөртәдер дә Ходай Тәгалә. Шуңа күрә тормышта начар кеше дә кешене тәрбияли. Яхшы кеше дә үзенчә тәрбияли. Яхшы кешенең дә начар яклары кирип калырга мөмкин кешене тәрбияләгәндә. Шуңа күрә җәмгыять бер-берсен тәрбиялиләр. Мин санамыйм. Бер начарлыкларда берүне тимәде дип әйтү туры дөрес түгел. Ул тормышта тие. Но ул да тәрбияли кешене. Шулай. Хәзерге заманда заман психологиялар төрле китапларда языла, хәзер интернет тулы. Әлбәттә, менә бит Казанга килгәнсез. Шулай монда бит инде байнислар да Балташта кебек кенә түгел, бары нидер конкуренция, шулай каршылык бит бик зур конкуренция булар. Бары нидер каршылык тудыра артист кешегә. Шулай бит инде үзеңә әлбәттә чын мәгънәсендә тырышырга, эшләргә нидер яңалык кертергә кирәк. Сез инде үзегез дә әйтеп киттегез, корпоратив дигәндә бәйрәм, мәҗлес, банкетларда эшләгән кеше. Менә инде биючи да, гармончы да, җырчы да булгач, сез инде сезнең заказларыгыз күптер дип уйлыйм. Теге баянда уйнарга да чакыралар, җырларга да чакыралар дигәндәй чакыралардыр. Әле сөйләп китерсез. Менә банкетларда эшләү ул ниндидер тәҗрибә бирәме артист кешегә, яисә артист кешенең урыны менә сәхнәдә генә булырга тиешме? Сталыгына менә инде зыян китерәме уларның? Яки уларның сталыгын арттырадыр? Минем уйлавымча, зыян беркайчан зыян итми. Чөнки халык сайлый. Беренчедән, кешенең кайда үзен үзе үстерә, кайда тәрбияли, ансы бит менә шәхеснең үз эше, әдәм баласының үз эше, шулай бит. Общество, җәмгыять тәрбияли әлбәттә. Бит күп очракта менә ул рус эстрадасында да, чит ил эстрадасында да банкетный вариантта чыкканнар, алар более ничектер иркенрәк, практичнырак булалар. Менә безнең эстрадада шулай әкренләп соңгы елларда зур юллар, зур ачышлар ясыйлар. Җырчылар да күп булсын яры. Консерваторияларда укыган, музыка мәктәпләрендә музыка көллиятләрен бетергән шын профессиональ җырчылар, шын табигатьтән Ходай Тәгалә биргән тавышлы мөмкинлекләре, инструментларда уйный торган мөмкинлекләре булган кешеләр югалып кала. Менә шушы золотая середина шушында инде. Укыган чорда аларны практик яктан әзрәк сынарга кирәк, җибәрергә кирәк практик яктан. Аңа мөмкинлек ирек бирергә кирәктер дип саныйм. Моны инде дәүләт уровеньда ничектер контрольдә торырга кирәк. Контроль, не то слово контроль, ничектер мөмкинлек бирергә кирәк, ниндидер законнарын табырга кирәк практик яктан. Дәүләт вәкиле түгел, но закон куйша түгел. Дәүләт вәкиле әйттегез әле, законнар табырга кирәк. Шулай ук сез бит менә үзегез әйттегез әле, Елабугада вакытта сез артист булып биргәнсез һәм без бу эшне күрдек, чөнки менә Эльмира Гелфановның яратам дип әйтте almadım diyen klibinde siz aktör bularak düşkənsiz һәм biz bu klipni yaratып карадык. Siz анда шын мәгънәсендә шундый образ башкаргансыз һәм тамашачылар да шушы образда күреп китсеннәр әле. Әйдәгез бергәләп күз салыйк. Uzun kebegidir, uzunluğun kimler ölçegen. Eligine yanımdaydın sen, yazmış melle bizmi ürdegen. Xatirdə saklarmın, min saklarmın. Dik köngülümdə qaldı bir ökünüş. Yaratamı deyip kine əйтə almadım. Əytir süzlər
башны қалды Қайтыр юлларыңа қарап сені Күтә-күтә күзләрім талды Сенің білән үткән һәр минутны Қадірләп сақлармын мин, сақлармын Тик көңілімдә қалды бір өкініш Яратамын деп кенә әйтә алмадым Әйтмәсәм дә шашып яратуым Син дип яшәвемне беләсең Тик шулай да күзләреңә карап Яратам дип килә әйтәсең Синең белән үткән һәр минутны Қадірләп сақлармын мин, сақлармын Тик көңілімдә қалды бір өкініш Яратамын деп кенә әйтә алмадым Тик көңілімдә қалды бір өкініш Яратамын деп кенә әйтә алмадым Яратамын деп кенә әйтә алмадым Әйтә Әлеге образ шундай бик кырыс образ булган. Каршы килмәдеме бу сезнең психологиягызга? Ничек тудырдыгыз сез бу образны? Әллә берәр дәресләргә йөрдегезме? Кем өйрәтте? Берәр ниндидеге булдымы өйрәтүчеләр дигәндәй? Артем, бу образ иң беренче инде мин шушы җырга әйләнеп кайтсак, Илмира Гилфановага һәм инде шушы клипны төшергән Ойдар Шәймәрдәновка бик зур рәхмәтле беренчедән чакыруларына, миңа тапшыруларына. Әнә баш ия утырды камера артында. Рәхмәт Айдар бик зур. Чөнки образны тудыру өчен, аны күзаллау өчен бик зур көч кирәк. Рәхмәт Айдарга, Илмира Гилфановага бик зур рәхмәтлемен. Но шаярту булса инде әлбәттә хатыным әйтә. Менә кара, менә шушы урында нәкъ үземнең йөзем ачылган дип. Шайтып шаяртам инде хатыным. Но мин һич тә алай димәсем, мин Сез андый кеше түгел. Юк, күңелем белән мин утырып, әгәр дә кино караганда, или җырлаганда, кемдер булса, итальянский җырларны күп тыңлыйм, хәйран. Әле итальянча җырлыйсызмы? Җырларга әле җитешмәдем, өйрәнергә исәбем бар. Теленнән куркам. Дөрес җырламасам, тәнкыйтьләрләр дип. Менә караганда, тыңлаганда, сөйләп киткән фикерегезне белдердем. Хатын шулай дигәч инде, һич мин алай дип әйтмәсем. Мин тутып елый да башларга мөмкин. Мин бик җалак кеше, чувствительный кеше дип әйтәсем килә инде. Но ачуны чыгарсалар, менә шушы җырдагы шикелле ачулы була алам әлбәттә, сүздә. Но күбрәк мин творческий личность, йомшак, чувствительный, отдачам бар дигәндәй, ничек. Вот, җырда ул чын-чынлап образны менә шулай тәкъдим иттеләр. Һәр җырның да образы була бит. Әйе. Андый кешеләр битен тормышта бар, дөрес сайлаганнар. Әлбәттә. Бу образны, мине ул образга сайлаулар ансы халыкка инде решать. Дөрес чыкканмы, чыкмаганмы? Сезнең телохранителегезләр бик серьезный кеше.
Ин тамашачылар карагандыр ул кешенең кем икәнен әйтеп битбез. Менә шуның өчен әйтәсем килә, рәхмәтле дип. Мәсәлән, Айдарында мин булсам, анда индидер тазарак, здоровыйрак, теге природный әшәке, хисле әшәке йөзле не утыртырыйм. Ну, хикмәт бит анда түгел. Менә куйганнар, алар минем шундый кайфым булган очракта да мотор иттереп, мотор күңел белән килгәндә дә шушы образны создавать итә белделәр. Менә хикмәт профессионализм. Операторларның профессионализмында да тора. Төшерү, утлар белән килү, бөтен моментларны эләктерү, аларны образны тудырып, халыкка җиткерү. Молодцы, бик зур рәхмәт буларга. Хәзер менә бик популярлашып бара шундый әйберләр, иҗади кичәләр оештыралар. Инде бик күп артистларда оештырды концертта түгел, ул иҗади очрашу тамашачылар белән аны төрле банкет залларда оештыралар. Менә туган авылым да үткәрделәр күп кенә артистлар. Сезнең шундый хыял юкмы? Менә сезнең бит осталыкларыгыз күп, шундый иҗади очрашу оештырырга. Достым, мин 2000 елда кайтканнан соң, ничәдә бул 6да, 2006 елларда, 7 еллар тирәсендә иҗат концертын эшләдем. Ул чорда безнең менә Фидия Зариповлар шул ул вакытта Алсу Харисовналар Балтач районы безнең мәдәният бүлегендә эшләде. Ул чорда бик поддержательләр, моторына кичә ясап. Но мин бүгенге көндә Казан җирлегендә Әле иртәрәк дип уйлыйм. Мәркәзебез Казанда республика өчен иртә, бик тә иртә. Хотя яшебез барса да, но багаж бар, конечно. Но хәзер ничектер излекләр рәвештә үзебезнең үстә эшләп, халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, бөтен юнәлешләрен тәртипкә салып, үзебез өстендә эшләп, җырлар өстендә, әсәрләр өстендә эшләп, шуннан соң гына. Бунда где-то бер 5 елдан, 10 еллардан соң гына бу уй фикерләр килгән тормышка. Шулай дисәм әлегә. Менә киләсе 1, 2, 3 елларга нинди хыялларыгыз, нинди хыяллар әле тормышка ашмаган шулар турында сөйләп китегез әле тамашачыларыбызга. Менә мин бүгенге көндә бит әле шәһәр филармониясында эшләвем, төп эш урыным шәһәр филармониясында. Мин инде солистларга, җырчыларга уйним, сольный чыгышларым инде гармоннарда. Мосы төп эш урыным, әле музыка мәктәбендә дә эшлим мин балалар. Бакиров номер 6-нчы Әнвәр Бакиров исемендәге музыка мәктәбендә аккомпаниатор, концертмейстер булып эшлим. Менә әлегә мин кирип чумдым Казанга. Шушы 2-3 ел эчендә җырлар белән җырларны иҗат итәргә, чөнки мин күңел кылында кыллар селкенде, гитара кыллары шикелле талпындылар алар. Димәк, нәрсәдә килеп чыгарга тора. Җырларны күтәргә иде. Үз өстендә профессиональ әзрәк менә тавышларны куеп, дөрес юнәлештә профессионал баянчылар. Мин 16 ел документлар белән утырып, документлар белән эшләп, мин бит 56 клублар чилтә директор булып эшләдем. 16 ел гомер үткән, документлар арасында барыбер Осталыкны күтәрергә кирәк. Восстанавливаться итәргә кирәк дип саныйм инде. Минем күңелемдә, йөрәгемдә, башымда, аңымда рухи яктан барса да баралар, заложено. Җәмгыятьтән, артистлар арасыннан да, бөек шәхесләр осталыкларынан да әйтәләр, останың үзен күрмәгән, оста түгел дип. Ул чынлап шулай. Ул осталарны мин бик күп күрдем инде хәзер. Бик күп аралаштым, күп эшләдем яннарында басып дигәндәй. Шуңа күрә менә шу 2 ел эчендә шу җырлар өстендә профессионализм эшләргә. Үзебезнең мөмкинлекләрне ныгытырга иде. Азат абый, бик җитди һәм бик күңелле сөйләшү булды. Клип та алдык, уйлашып та алдык. Инде тамашабызны түгәрәкләргә дә вакыт җитә. Шуңа күрә тамашачылар белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр дип әйтергә кирәк. Шушы вакытта Азат абый әйтегез, менә шушы камерага. Шусына биләсенә. Камералар бик күп. Арзым иң элек сезгә бик зур рәхмәт. Тапшыруны шулай. Мин чын дөресен әйткәндә, бүгенге заманда реклама кирәк бит. Әлбәттә, һәрбер өлкәдә, һәрбер хезмәткә, һәрбер шәхескә реклама кирәк. Белеп бетермәя. Мин чын дөресен әйтәм, менә Гөлшат белән сезнең хезмәткәр, сез аралашканнан бирле Айдарны белә идем.
Kim təqdim etkən, qaydan kelib eləkən mümin şaqqatım emi. Şundan bizim tapşırığımız şu vaqtda izuş etib çıxdım. Zor iş başqarasız. Birinçidən şundan uruş etkən başa çeсть emi. Artsam Allah'ın rəhməti yağsın. İsən sağ olağız. Allah üçün işlərə məşğul şulay dövamını bularga başlanğıç artistlarını, şəxslərini, böyük kişilərini, qadi kişi bolsun, kim gene buluna qaramasdan xalq üçün işləb, şulay көтәрергә, тырышырга, эшләргә насип etsin. Айдар Шәймәрдановка бик зур рәхмәт, достым. Курчатка һәм инде Ринаска бик зур рәхмәт. Тоза сау булык, сау сәламәт яшик. Hörmətli tamaşaçılar, şuшы урында инде саулашабыз. Айзат абый, инде безнең гармон үпкәләр, әгәр дә без аны уйнатмасак, шуңа күрә рәхим итегез. Уйнап бирегез безгә бер көй. Үпкәләп калмасын әле гармон. Нинди көй уйныйбыз? Артем достым, менә Ахун авылы дигән көйне безнең җырлаган артистларыбыз бар içinde. Ахун авылы у меня бигрәк тә кадерле, чөнки бүгенге көндә 96 яшьтә Миннур исемле әбекәем, исән сау әтинең әнисе шул Ахун авылыннан. Минем баба исән вакытта да алар шушы көйләрне әзизләп кенә көйләп йөриләр. Но мин чын-чынлап Ахун авылы көй икән белмидем. Менә мин шушы 2-3 көндә генә әз генә өйрәнештирдем. Уйнап тырышып карыйм сезгә. Һәм дә тамашачыларыбызга уйнап китәбез. Papuri булыр, Ахун авылы көйеннән башлап, Иделләре күлләре, һәм инде Крәшин халык җыры белән төгәлләрбез әзрәк мажорны нотада. Ай душа, май. Киттек әйдәз давай.